Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәин. Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның сәхабәләренә, табигыннәргә Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Хаккул муслими алал муслими ситтун." Бер мусулманның икенче мусулманга карата алты хакы, алты бурычы бар. Идә лақитаху фәсәллим алейхи. Әгәр аны очратсаң, син аңа сәлам бир. Димәк, беренче хак, беренче бурыч ул сәлам бирү. Мусулманнар бер-берләрен очраткан вакытта Әссәламу алейкум дип сәлам бирәләр. Яисә Әссәламу алейкум ва рахматуллахи. Яисә Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату дип. Аллаһы Тәгалә ягъни шушы сәламнең мәгънәсе динебезнең исеме белән бер мәгънәдә. Динебезнең исеме ислам дине. Һәм ислам һәм сәлам бер тамырдан. Димәк, без кешене очраткан вакытта аңа сәламәтлек, имәнлек, тынычлык телибез. Аңа яхшы нәрсәләр генә телибез. Һәм сәлам бирү гомумән сөннәттер. Мәгәр инде безгә сәлам бирсәләр, сәламне кайтару ваҗиб булып тора. Инде әз итеп кайтару сәламне ярамый. Әгәр дә кеше тулы итеп безгә сәлам бирде икән, Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип, безгә дә шулай ук Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтергә кирәк. Әгәр дә инде Ва алейкум сәлам генә дисәк, тулы сәлам бирүчегә бу инде шулай ук сәламне кайтарып бетермәгән булачак. Һәм әлбәттә, шулай ук Аллаһы Тәгаләнең Әссәламу дигән исеме бар. Димәк, сәлам биргән вакытта без Аллаһы Тәгаләнең исемен дә телгә алабыз. Чөнки Аллаһы Тәгалә ул үзенең мәхлукларына тынычлык, иминлек бирә һәм сәламәтлек бирә. Димәк, бер-беребезгә сәлам бирергә кирәк. Сәлам биргән вакытта без ачык йөз белән кешегә әйтәбез Әссәламу алейкум дип, яисә инде тулысынча сәлам бирәбез һәм чын күңел белән ихлас рәвештә аңа яхшылык, иминлек, тынычлык, сәламәтлек телибез. Һәм сәлам бирү сөннәт, ягъни аның өчен безгә савап булачак. Димәк, бер-беребезгә сәлам биреп тә, инде саваплы гамәл язылачак безгә. Димәк, савапка ия булачакбыз. Инде сәлам бирү бер-беребезгә арабызда булган мәхәббәтне арттырачак. Араларны ныгыта, кешеләрне якынайта, дуслаштыра. Кешеләрнең араларында дошманлык, бер-берсен күрә алмау кебек шушындай начар тойгылар юкка чыга. Һәм сәлам бирү ул иманлы кешеләрнең билгеләреннән. Һәм бер хадистә Аллаһның илчесе алейхиссалам әйткән, сез иман китермәссез ди, ягъни чын чын иман китермәссез ди, бер-берегезне яратканча кадәр. Һәм әйтергәме, сезгә шундый бер гамәлне ди, аны эшләсәгез, бер-берегезне яратырсыз. Арагызда сәлам таратыгыз дигән. Димәк, әгәр дә бер-беребезгә сәлам бирәбез икән, иншалла, арабызда мәхәббәт, ихтирам тойгылары барлыкка киләчәк. Һәм шулай ук бу иманлы кешеләрнең билгеләреннән. Аннары хәдис дәвам итә. Ва иза да'ака фa'аҗибһу. Әгәр синең мусулман кардәшең чакырса, син аңа җавап бир ди. Инде бер мусулман икенче мусулманны чакырырга мөмкин. Мәсәлән, мәҗлескә чакырамы, хәлен белергә чакырамы. Бу вакытта без аңа барабыз. Димәк, әгәр дә кеше бернинди сәбәпсез бармаса, инде юк нәрсәгә барырга теләмичә бармаса, бу вакытта инде дөрес булмый. Димәк, ул мусулманның хакын үтәмәгән дип саналачак. Шуңа да чакырган урынга бар дигән халыкта да әйтем бар. Шулай бит инде. Димәк, чакыралар икән, безгә барырга кирәк. Әлбәттә инде ул инде яхшы урын булырга тиеш. Әгәр дә ниндидер харам мәҗлескә, хәмер эчә торган мәҗлескә чакырсалар, мондый урыннарга бармыйбыз. Әгәр инде яхшы урынга чакыралар икән, ниндидер вәгазь сөйләнә торган урынга, Коръән укый торган урынга, монда инде бер сәбәпсез бармый, бармыйча бармау, әлбәттә инде яхшы түгел. Аннары хадис дәвам итә. Ва иза стансахака фансах лаху. Әгәр дә ул синнән нәсихәт сораса, син аңа нәсихәт кыл, нәсихәтләреңне бир, бир. Безнең мусулман кардәшләребез нәсихәт, киңәш сораулары мөмкин. Бу вакытта инде, әлбәттә, безнең бурычыбыз аңа нәсихәтләрне җиткерү, киңәшләрне бирү. Дөнья һәм ахирәт файдасы өчен булган киңәшләр, нәсихәтләр булырга тиешле. Димәк, кешене яхшылыкка чакырабыз, бозыклыктан тыябыз. Аны изгелеккә, яхшы гамәлләр кылырга өндибез. Аны тынычландырабыз. Чөнки кеше инде бер-бересенә мохтаҗдыр. Кеше бер-бересенә кирәк. Һәм әлбәттә инде менә шушындый вакытта кешегә ярдәм кирәк булган вакытта, яхшы сүз кирәк булган вакытта безгә аны эшләргә кирәк. Димәк, бу безнең бурычыбыз. Аннары хадис дәвам итә. Ва иза атаса фахамидаллаһа фашаммитху. Әгәр мусулман кардәшең, ягъни төчкерсә һәм әлхәмдүлилләһ дип әйтсә, син аңа ярхамукаллаһ дип әйт. Ягъни әлхәмдүлилләһ дип әйтү ул аның мәгънәсе мак барча мактау Аллаһ Тәгаләгә булсын. Төчкерәбез икән, безгә әлхәмдүлилләһ дип әйтергә кирәк. Һәм әгәр дә без шушы әлхәмдүлилләһ дигәнне ишеттек икән, димәк, без әйтәбез аңа ярхамукаллаһ дибез. Аллаһы Тәгалә сиңа үзенең рәхмәтен насыйп итсен дигән мәгънәдә. Һәм теге кеше инде әйтә яһдикумуллаһу ва юслих балакум дип. Сезне Аллаһ Тәгалә һидаяткә күндерсен һәм хәлләрегезне яхшыртсын дигән мәгънәдә. Аннары ва иза марида фa'удху. Әгәр мусулман кардәшең чирләп китсә, син аның барып хәлен бел. Димәк, безгә авыруларның, чирле кешеләрнең хәлләрен белергә кирәк. Әлбәттә инде, ошо авыруның хәлен белгәндә дә билгеле бер тәртипләрне үтәргә кирәк. Мәсәлән, авыруга мәшәкать салмаска, озак утырмаска, төрле нәрсәләр хакында сорашмаска, ә аны тынычландырырга, иншалла, сәламәтләнәсең, хәлең яхшыра, озакламыйча инде чыгырсың дип, шушы, мәсәлән, больницадан яисә өендә чирләп ятса, шәбәерсең дип, аны өметләндерәбез. Ә түгел инде, инде бу чирдән инде син сәламәтләнә алмассың, үлерсең инде дип, аңа алай итеп әйтмибез. Ягъни аңа яхшы сүзләр әйтәбез, аны тынычландырабыз, аны өметләндерәбез. Шулай ук инде озак утырмыйбыз, мәшәкатьләмибез. Анда чәйләр эчеп инде, ашлар ашап, кешегә кеше болай да чирләп ята, мәсәлән. Ләкин ул килде дә анда озак утыра, үзенең хәбәрен сөйли, аны ялыктыра. Бу инде, әлбәттә, шушы кешене мәшәкатьләү, ул әйбәт түгел, яхшы түгелдер. Димәк, чирле кырына барабыз икән, шушындай тәртип, әхлак кагыйдәләрен сакларга кирәк. Һәм гомумән, чирленең хәлен белү ул зур саваплы эштер. Аннары ахыргысы ва иза мата фаттаби'ху. Әгәр ул вафат булса, бу дөньядан китеп барса, син аның җеназасында катнаш. Аллаһы Тәгалә безгә бу дөньяда яшәргә билгеле генә вакыт биргән. Шушы вакытыбыз килеп җитсә, без үләчәкбез. Димәк, исән калган кешеләрнең бурычлары, хаклары бар. Шушы мәеткә карата. Димәк, үлгән кешене тереләр юырга тиешләр. Кәфенләргә һәм җеназа укып күмергә тиешләр. Менә бу аларның бурычлары. Һәм гомумән, менә шушы эшләрдә катнашу, ярдәм итү, ул зур саваплы эшләрдән, саваплы гамәлләрдән. Җеназада катнашу. Шулай ук инде шушы кешенең, үлгән кешенең гаиләсенә ярдәм итү, булышу, ниндидер бәлки матди чыгымнар кирәктер, матди ярдәм кирәктер. Мәсәлән, шулай ук кабер казу мәсьәләләре. Шулай ук инде мәгънәви ярдәм, аларны тынычландыру, сабырлыкка чакыру. Болар бөтенесе дә инде шушы үлгән кешегә карата үтә, үти торган, кыла торган бурычларыбыз булып тора. Димәк, шушы кыска гына хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мусульман бер мусульманны икенче мусульманга карата алты бурычын, алты хакын билгеләп үтте. Әлбәттә, инде башка хакларда, башка бурычларда булуы мөмкин. Без үзебезнең мусульман кардәшләребезгә күбрәк изгелекләр эшләргә тиешлебез. Гомумән, бөтен кешеләргә карата да яхшы мөгамәлә кылырга кирәк. Хәтта инде кешеләргә генә түгел, башка җан ияләренә карата да, хайваннарга, кошларга карата да. Һәм әгәр дә без инде мөмкинлек килеп чыккан саен күбрәк изгелек эшләсәк, димәк, күбрәк савапка ирешәчәкбез дигән сүз була. Һәм кыямәт көнендә шушы савапларны күрәчәкбез. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да хәерле һәм файдалы гыйлемнәр алырга насыйп әйләсен һәм шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуh.